Рөстәм Миннеханов коткаручыларга махсус техник ачкычларын тапшырды. 19 машина шәһәр районнарда янгын сүндергәндә гадәттән тыш хәлләр вакытында кулланылачак. 2020 год был он особо непростой. Тем не менее, профессиональная выучка сотрудников МЧС, материально-техническая база позволяет решать те вызовы, которыми мы столкнулись. Maddi texnik bazını kamilleştirə devam etə. Соңгы 3 елда Татарстанда автотехника паркын 33% яңарткан. 2020 елда республика бюджеты хисабына 52 янгын сөндіру машинасы төзекләндерелгән. Олар көндә кирәк. Узган ел Татарстанда 5900 тапкыр янгын чыккан. Бу елда фаҗигалардан башланды. 3 көнлек Югарыстан районында 4 кеше һәлак булды. Аяныч хәл бөтен республика халкын тетрәндерде. Спас, Кайбыш, Яңа Чишмә, Чүпрәл районнарында ут чыгу очраклары аеруча күп ди коткаручылар. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе коллегиясендә белдерделәр. Biz 2020 елда 2000 артык объектта янгын куркынычсызлыгын тикшерергә тиеш идек. Тик пандемия аркасында тулысынча башкарып булмады. Ул иминлек мәсьәләсенә тискәре йогынты ясамас дип уйлыйбыз. Узган ел Татарстанда янгын чыгу турында хәбәр итүче 85 мең җайланма урнаштырганнар. Алар 116 кешенең гомерен саклап калган. Бу эш дәвам итәчәк. Ялгыз яшәүче өлкәннәргә игътибар кирәк. 2020 елда янгында 163 кеше һәлак булган. Президент һәр очракны аерым анализларга кушты. 149 до 163. Рост существенно, особенно учитывая планомерное снижение количества пожаров. Необходимо детально разобраться с причинами такого роста и проанализировать каждый случай. Президент коткаручыларга интернат һәм өлкәннәр йортларында аерым контрольдә торырга кушты. Трагедии, которые произошли в Башкортостане, Тюменской области, унесшие жизни людей, не должны повториться. Задача министерства занять принципиальную позицию при надзоре за деятельностью организации, оказывающей социальные услуги, особенно по уходу за престарелыми гражданами. Тагын бер мәсьәлә, суда батып үлүчеләр саны 15%-ка арткан. Татарстанда ял итә торган 154 урын бар. Шуларның 56-сында гына коткару постлары оештырыла. Президент бу урыннарны пляж категориясенә кертү усулларын өйрәнергә кушты. Шулай эшләгәндә халыкны барлык иминлек чаралары белән тәэмин итеп булачак. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.